Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Одилия Бирханова. Чыгарылышыбызның төп темалары хакында кыскача. Ковид с нами, ковид живет. Районда коронавирус буенча тутырыклы хәл саклана. Сорсыз баграш укучылары окоп өчен шәмнәр ясый. Благодарность матерям и сестрам, всем благодарность от них. Маскировкалау шелтәре үрү өчен эшче куллар кирәк. Зәйдә коронавирус буенча хәл тутырыклы булып кала бирә. Шулайда район буенча хәзерге көндә 18 кешегә ковид диагнозы куелган. 300 зәйле кискен респиратор вируслы инфекция юктырган. Йогышлы авырулардан иң яхшы саклану чарасы вакцина булуын тагын бер кат искәртә табиблар. Районда коронавирус буенча тутырыклы хәл саклана. Шулайда ковид бездән китте дип шатланырга иртәрәк. Атна сайын 15ләп кеше әлеге авыру билгеләре белән дәваханәгә мөрәҗәгать итә. Бүгенге көндә 18 зәйлегә ковид диагнозы куелып амбулатор дәвалана. Бер авыру реанимациядә. Аларның барысы да вакцина ясатмаган, өстәвенә хроник авырулары булган өлкәннәр. То есть ковид с нами, ковид живет. И необходимо соблюдать все меры предосторожности, которые мы все знаем. Причем маска, безусловно, это важно в местах массового скопления людей. Но есть еще очень замечательный метод, о котором забывают. Это через каждые 2 часа мыть руки с мылом. Ковидтан калла грипп, ОРВИ кебек йогышлы авыруларны да истән чыгармаска кирәк ди табиблар. Ел башыннан район буенча бер кешегә грипп диагнозы куелган, 300 зәйле кискен респиратор вируслы инфекция юктырып амбулатор дәвалана. Йогышлы авырулардан төп саклану чарасы вакцина ясатырга кирәклеген искәртә табиблар. Масса күләм мәгълүмат чараларында Татарстан буенча кызамык, кор юктыру очраклары турында хәбәр ителгән иде. Баш табиб бу турыда да әйтеп узды. И это не только корь, это и полиомиелит, который тоже приводит к инвалидности. Поэтому, конечно же, мы сейчас говорим о том, что надо всех детей вакцинировать, и взрослых, которые не вакцинированы, тоже надо вакцинировать. Йогышлы авырулардан саклану өчен вакытында прививка ясату, битлекләр киюдә уңай тәэсир итә ди баш табиб Айдар Фатыхов. Махсус хәрби операциядә катнашучылар өчен Сарсыз Баграш мәктәбендә окоп шәмнәре ясый башладылар. Дәресләр тәмамлану белән укучылар өйләренә кайтып китәргә ашыкмый. Мәктәп коллективы гына түгел, авыл халкы да бик теләп игелекле эшкә кушылган. Сарсыз Баграш мәктәп укучысы Нәфис Нурахмәтов дәресләр тәмамлангач өенә кайтырга җыенмый. Окоп өчен шәмнәр әзерләү бүлмәсенә ашыга. Гомумән кемнең буш вакыты бар, улысы кешесе бирегә җыелып хәрбиләр өчен тырыша. Я знаю, что из моей деревни ушло много людей на СВО, и так как я не могу поддержать их деньгами, я решил поддержать их вот подобными свечами и, так сказать, вниманием. Также у нас проводятся классные часы, это разговор о важном, и тогда мы еще и пишем им разные письма и высылаем их тоже. Окоп шәме ясауның кыенлыгы юк, үзенә хас нечкәлекләре бар. Алар калай банка, катыргы һәм парафиннан эшләнелә. Банкалар чиста, юылган булырга тиеш. Туралган парафинны пар мунчасында эретәләр, ул арада банкаларны әзерләп, эшенә махсус киселгән катыргы урнаштырыла. Аннан соң савыт эшенә эрегән парафин салына. Окоп шәме солдат өчен көнкүрештә бик тә кирәкле әйбер. Кечкенә банкадагы шәмнең яну вакыты 2 сәгать. Мәктәп коллективы 200гә якын шәм ясаган инде. Эшне дәвам итеп 300 банканы парафин белән тутырырга уйлыйлар. Менә бу өстәлдә әзерләнгән 150 банкага 60 килограмм парафин киткән. Кечкенә банкадагылары исә окопта җылыну өчен яки шәм өчен кулланылса, менә бу олорак банкадагылары ашарга җылыту һәм чәйнек куеп, аны җылыту өчен башкарылачак. Махсус хәрби операция зонасында Баграш җирлегеннән дә катнашучылар бар. Солдатлар өчен кирәкле җайланманы әзерләүчеләрнең күңелендә бер теләк: хәрбиләрнең исән-имин әйләнеп кайтулары. Ничек кушылып китмисең безнең җегетләребезгә, минем укучылар анда, бөтенесе дә үземнең класс малайлары бөтенесе дә аларга ярдәм йөзеннән без нәрсә ярдәм итәләрбез. Шуның белән ярдәм итәбез, гуманитар нигәдә ярдәмгә дә кушылабыз. Авыл халкы да бик теләп игелекле эшкә кушылган. Җирлек кибетендә тиз арада калай банкалар туплауда оештырыла. Одилия Бирханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре.
Зей халкы хәрбиләр өчен гуманитар ярдәм әзерли. Берәүләр окоп шәмнәре ясый, икенчеләр уйыкбаш бияләй бәйли. Махсус маскировкалау шелтәре үрүчеләр дә бар. Шелтәр әзерләү өчен материал җитәрлек, тик эшче куллар кирәк. Бу эшнең аерым техникасы да, кыенлыгы да юк. Зур осталыкта сорамый диләр. Бар күңел җылысын биреп, әби апалар махсус хәрби операциядә катнашучылар өчен маскировкалау шелтәре үрәләр. Волонтерлар төркеменә төрле яшьтәге төрле һөнәр ияләре җыелган. Һәрберсе мөмкин булганча ярдәм итәргә тырыша. Стараюсь по возможности приходить, помогать. Стараюсь каждый день прийти. По всем матерям большое спасибо, что поддерживают, что помогают. Берәүләр тукма алып килә, икенчеләр тасма рәвешендә киссе, өченчеләр ятмәгә үрә бара. Бу өстәлдә шелтәр үрү өчен тасмалар әзерлиләр. Әлеге эшкә дә старып киткән апалар. Шелтәрне үрүнең аерым техникасы да, кыенлыгы да юк. Зур осталыкта таләп итми. 2 ай элек ачылган ярдәм җыю пунктында ярдәмчел Зей халкы белән 85 махсус шелтәр ясалган. Тагын 60 килограмм шелтәр алып кайтканнар. Хәзер шуңа тасма үрергә кирәк. Материаллар җитәрлек, тик эшче куллар җитми диялар. Вчера подсчет делали, уже 85 маск-сетей мы отправили на фронт. Это около 1000 квадратных метров. Уже есть отзывы, уже есть фотографии, где на позиции укрыты наши сети, именно наши. Ребята благодарят. Әлеге гуманитар ярдәм җыю пунктында эш гөрләп бара, булышырга килә алмаганнар өйләрендә окоп шәмнәре, өшүдән саклаучы мәзләр ясыйлар. Аларны ясау өчен балавыз, парафин, төрле майлар китерәләр. Җылы уйыкбаш бияләйләр киемнәргә кадәр тегеп алып киләләр. Теләге булган һәркем маскировка шелтәре үрүчеләргә ярдәм итә ала. Адилә Бирханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре. Түбәнбиш мәктәбендә 40 елдан артык туган якны өйрәнү музее эшли. Биредә авыл, мәктәп тарихы турында мәгълүмат туплап, Бөек Ватан сугышы чоры экспонатларын күрергә мөмкин. Укыту тәрбия эшендә музейның әһәмияте зур. Укучыларда да кызыксыну уята, ди укытучылар. Түбәнбиш мәктәбе музеенда һәр экспонатны күз карасыдай саклыйлар. Туган якны өйрәнү музеенда авыл тарихына кагылышлы борынгы истәлекләрдән башлап, бүгенге заман көнкүрешен чагылдырган әйберләргә кадәр бар. Аерым бүлекләрдә 100дән артык экспонат саклана. Бер почмакта Бөек Ватан сугышы чоры әйберләре, авылдашлардан җыелган кадерле ядкәрләр урын алган. Икенче якта мәктәп тарихы. 1980 ел Түбәнбиш урта мәктәбе өчен истәлекле ел була. Бу мәктәп музее ачылу. Музейда мәктәп турында, авыл турында, аның кешеләре турында күп материал тупланган. Музейның беренче бүлегендә төп урынны туган ягыбыздан чыккан шәхесләребезгә, вакыйгаларга багышлаган хезмәтләр алып тора. Стендларда туган ягыбызның тарихын чагылдырган фотосурәтләр, язмалар чагыла. Мәктәп музее 1980 елда булдырылган. Музей эше буенча мәктәп укучылары төрле бәйгеләрдә, эзләнү эшләрендә актив катнашалар. Биредәге экспонатларның тарих дәресләрендә теманы тагын да аңлаешлырак итүдә укытучы өчен дә, укучы өчен дә ярдәме зур диялар. 17 гыйнвардан 23-нә кадәр район янгын күзәтчелеге бүлеге 3 чакыру алган. Шуның берсе ялган булса, икесе җитди янгын очрагы буларак теркәлә. 22 гыйнвар иртәнге сәгать 4:88 янгын сундыру хезмәтенә Мирный бестәсендә йорт яну турында хәбәр ителә. Тиз арада килеп җиткән янгын сундыручылар 80 квадрат метрлы торакны кумап алган утны сундыралар. Хәзерге вакытта янгынның ни сәбәпле килеп чыгуы ачыклана. 22 гыйнвар көнне Сарсаз Баграш авылында да янгын чыга, биредә мунча янган. Зыян күрүчеләр һәм тән җәрәхәтләре алучылар юк дип хәбәр ителә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы хәбәребез иде. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зей яңалыклары сайтыннан һәм безнең социаль челтәрләрдән белә аласыз. Ә мин сезнең белән сау булышам, исән-имин булыгыз.